хәтерләһәң гомер. Йөрәк аша үткән ер кебек, бер елмаеп киткән кыз кебек, өмет, бәхет һирпеп күңелгә, юр шишмәләй ага гомердә. Кисәгеләй атта сапкан сак, бүгенгеләй яулан кайткан сак, аргымактан ияр алынган, тутһыз кылыс кынга алынган. Яралар да күптән уңалган, киткән тәндә яман эз калган. Яшь һавайлы кебек, яшь заман, көн-төн белмәй саба ул һаман. Кая борылмалар узмаһын, үлем менән янәш булмаһын. Саскауларга каршы сыдамлы һәм көн кебек якты сырайлы, ел һанамай саба һавайлы. Һаман саба, сөнки юл олын, юлдаш түгел уга ойыгу. Яшь һавайлы тукта минутка, юл сәфәрдә шуны онытма. Мин акһакал бер сак булганда, арт һалдаттай уйга сумганда, хәтерләтмә сабый сеңләвен, өнгә алма туптар гәүләвен, хәтерләтмә карттар уфтавын, әсәләрдең үкеп һыктавын. Ак толпарлы алтын гомергәй, хәтерләтмә һугыш уттарын, яу утында көйгән көйектәй, карт һалдаттың янен шул өйкәй. Толпар сапһын тугай буенда, утһыз кылыс ятһын кынында, батыр калһын һәйкәл кабердә, йырлап килтер уны хәтергә. Йыр бетмәһен әйдә, һәм унан йырлап хәтергә һал яңынан, яшь һавайлы яуга барганын, яу кырында ергә ауганын, косагына алган һылыу кыз йөрәгендә һаман калганын. Сабып үткән яшьлек гомеркәй, хәтерләтмә һугыш кырдарын, яу кырында көйгән көйектәй, карт һалдаттың янен ул өйкәй. Тик хәтерләт, кайда ул һылыу, килтер уның йырын һәм һынын. Әзерсегезме? Әзербез. Әйдәгез улайһа, кузгалдык. Салях Кулибай, 1910-1976 годы жизни. Писатель, драматург, журналист, заслуженный работник культуры БССР. Участник Великой Отечественной войны, участвовал в освобождении Украины, Польши, Чехословакии. В одном из боев получил тяжелое ранение.